Ilsi yapam, min de jırşı bulurga hıyallanan bit, beleke şaktan ok, jırşı bulurga okuyayım. Siz de beleke şaktan ok hıyallangansızdır indi, eyme, nerseler bitirdigiz degen. Bu oku yurtlarıdır indi, min... Nerseler bitirdim men. Gümürde de jırşı bulurmun diye bulamağanayım balam, bu birer sabı yazgandır indi, bunu men... Просто anları okça kerek buldu da şundan gitti şolay barıp çıktık indi. Gabgaday avul kızı, jir aşap üsken bala. Мен какой анда теге сәхнәгә чыгып җырчы булырга хыяллануымсың. Минем иң зур хыялым сыер үлсә ярар дип хыялланаем, биллахи. Мин шуннан дальшыны күргән кеше түгел. Биллахи дип әйтәм, бездә 4 сыер. Атна сайын көтү чираты килә дә җитә. Яратмыйм да белсәгез. Минем әни мәрхүмкәем гомере буена саклады. Бәләкәй чакта минем Кыш бабайга язган записканы язганмын. Кыш бабай зинһар өчен әти белән әнигә күрсәтмичә генә 2 сыерны юк итә әле бу ел яммады. Кыш буена мәктәпкә утыртсалар ярар дип хыялланаем. Җәй буена сыер үлсә ярар дип хыялланаем. Җырчы булу вообще бернинди прямо бер кай уемда да юк. Шулайрак килеп чыкты инде аннары. Мин баштан художественный мәктәпне бетердем. Аннан соң модельер одежды и обуви, технолог одежды и обуви университет бетердем. Аннан соң гына Салават Зәкиевич белән бер банкетта утырганда әйтте дә, минем үземнең кафедра бар, әйдә килеп укыйсыңмы әллә керәсеңме дип. Аннан соң мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кердем. 5 ел укыдым. Салават Зәкиевичнең укучысы мен 5 ел укыдым, 3 тапкыр күрдем Салаватны. Мин шуның өчен горурланып әйтәм хәзер, мин әйтәм Зәкиевич, син кешегә Илсия Бәдретдинова җырлый белми дип сөйләп йөрмә инде, пожалуйста, яме. Укытучысын инде. Укучысы шундый дип әйтмәсеннәр тагы. Юк, мин әйтәм горурланып сөйләп бирә. Исәнмесез, хөрмәтле Илсия, безнең бүген кадерле кеше, безнең туган көне дигән Идрисова Лиза Фәрит кызының. Аңа исәнлек, саулык, гаилә бәхете телибез. Аны котлап берәр җыр җырласагыз ие дигән Гөлсинә. Мондамысың, юкмы? Лиза ханым, мондамы? Үзе мондамысың? Каясың? Чыгыгыз әле. Әйдә бер диск бирәм календар белән, кызык булсын. Бүген бит ул. Лиза, еракмысыз? Жарар, юк, бик ерак икән, Лиза. Давай концертның соңыннан тагда ямыгыз. Бер әйтимме, Лиза? Менә мин туган көнемдә бит трәп атам дисәләр дә Илсия Бәдретдинова концертына бармасыйм. Бик зур рәхмәт сезгә, мине хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Ниндидер теге матур кәнфитле сүзләр сөйли белмәм, Лиза, но алай да мин бөйрем түреннән чыгарып котлыйм, ямыгыз. Алла биргән булса, барлык хыялларыгыз да чынга ашып бетсен. Илләребез тыныч булсын, күңел тынычлыгы булсын, акча булсын тоже. Акча булсын. Ишелеп төшсен, Лиза, өстегезгә акча. Ходаем, кайларга гына туздырып бетерик икән, моны дип интегеп ятыгыз, яме, астыннан чыга алмыйча тыпырчыны. Сезнең дә бүген туган көн? Әйме? Команда бөтенесенең дә туган көнеме? Сезнеке, кем исемегез сезнең? Инзилә. Ой, яхшы, котлыйбыз Инзилә, сезнең дә туган көнегез белән котлыйбыз. Шаккат. Бир әле, пока Инзилә монда бир әле, бер календар бир, бер диск бир. Инзилә. Менә әйме? Әйдә бер матур теләк әйтим әле. Берәр кашан алгайып биткәч, авыр юрган астында узган гомерегезгә нәтиҗәләр ясап ятканда, үз бәхетегезгә үзегез шаккатып ятырга насип булсын. Паперлы, молодец. Тормышта ичмасам дип шаккатып ятырга насип булсын сезгә. Амин, шулай булсын. Вот, бәхетле булыгыз, ямыгыз, Лиза ханым. Илүзә. Инзилә ханым, всё. Бәләкәй генә күчтәнәч сезгә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән, сине Инзилә белән Лиза, туган көнең белән.
да бір нормальный жыр болырға тиіш енді. Туған күні білән бит. Қысқасы бармай, ұзынан алып шыға әлі. Башқұртныкын. Бұл жыр нәрсе? Не іздесің? Келелі, мұнда сен тоже алғарақ шық. Бұл жыр күмімен программаға кірген жыр түгіл бұл. Да, шуна ие. Бая сандуғаш көрсетіп отырайын, ачу кетіріп еме? Мына шушында нормальный болырға тиіш ол, еме? Бір-екі жерінде, бір 3-4 жерінде үстерсің әлі. Мен өзім әкіріңіне башлап қарайым, вообще сценарийға кірген жырлар түгіл. Вообще бүгін концерт мына шушылай барсын әлі. Міне, как бара, так бара.